Шилнебаш авылы халкы өчен шатлыклы вакыйга. 100 кешелек яңа белем йортын кулланылышка тапшырдылар. Мәктәп 1 ел эчендә сафка бастырылган. Уку елы алдыннан балалар һәм мөгаллимнәр өчен ул зур бүләк. У меня чувство прекрасное, просто отличное. Шатлыгым тулып ташкан. Тизрәк мәктәпкә барырга телим. Әти-әнием миңа яңа форма сатып алды инде. Уже форму купили. Пономаревлар гаиләсендә 2 бала үсә. Олеся 1-нче сыйныфка бара, Ангелина 5-нчегә күчә. Да, нам очень понравилось в новой школе. Безгә яңа мәктәптә бик ошады. Анда сыйныфлар шундый яктын, зур, иркен, холл, актлар залы бар. Иске мәктәптә андый шартлар булмады. Такого не было. Быел 1-нче сыйныфка 14 бала бара. Аларны котларга Мәгариф һәм фән министры Илсур Хадиуллин килде. Тукай районында кыш көне ачылды балалар бакчасы, хәзер ачылды мәктәп. Ремонт эшләре алып барылар. Шуңа күрә Тукай районына республикабыз тарафыннан, җитәкчелеге тарафыннан игътибар бирелә. Моңа кадәр балалар Советлар Союзы чорында төзелгән 96 кешегә исәпләнгән мәктәптә укыган. Анда 173 укучыны сыйдырырга туры килә. Алга таба да югары сыйныф укучылары иске мәктәптә белем алачак. Башлангыч сыйныфлар яңасына бара. Всего на мощности 96 человек. Ел сайын балалар саны артып тора, шуңа күрә бу мәктәпне төзергә булдылар. Биредә заманча җиһазландырылган бүлмәләр бар. Иске бинада актлар залы юк иде, монысында ул эшләячәк. 100 мест. Яңа мәктәптә уку кабинетларыннан тыш кызларны ашарга пешерергә һәм тегергә өйрәтү өчен өстәханәләр, малайларга дип технология дәресенең махсус бүлмәсе булдырылган. Укудан соң балалар төрле түгәрәкләргә йөри алачаклар. Бу сәнгать һәм спорт юнәлешләре, театр осталыгы, шулай ук юл йөрү кагыйдәләре, вокал һәм бию дәресләре. Соңгы арада мәктәпләрне шәһәрләрдә генә төзиләр. Авыл җирендә яңа уку бинасы булдыру сирәк хәл. Шилнәбашта зур кошчылык предприятиеләре, терлекчелек комплекслары бар, кондитер оешмасы эшли. Шушы торак пунктта безнең мәктәп барлыкка килгән икән, балалар бакчасы бар икән, башка социаль объектлар бар икән. Халыкның башка төр көнкүреш мәсьәләләрендә проблемалары юк дип әйтәсебез килә. Димәк, бу җирлек алга таба да үсештә булыр, бирегә кешеләр күченеп килер дигән өмет бар. Тукай районыннан Гөлнара Миңнеханова, Александр Лихачев, Яңа гасыр каналы.